Барлык аләмнәрне, бөтен дөньяны, бөтен җан иясен, җанлы һәм җансызларны юктан, юк хәлдән бар хәлгә китерүче, шушы барлыкларның барысын да иксез-чиксез ризыклар белән ризыкландырып, тәрбияләп торучы шушы барлыклар арасында иң хөрмәтлесе итеп адәм баласын дөньяга җибәргән һәм җир йөзендәге һуәлләзи халака лакум ма фил арди җәмиа һәм шушы Адәм баласы өчен җир йөзендәге бөтен байлыкны аңа бүләк итеп биргән Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, укытучыбызга, шәфәгатьчебезгә Күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля дога кылырга өйрәтә мөмин мөселманнарны Вәлә тухзина яумәл кыямә. Раббана ва атина ма вагаттана аля русулик. Вәлә тухзина яумәл кыямә. Әл-Гыймран сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Эй Раббыбыз, безгә пәйгамбәрләрең аркылы вәгъдә иткән җәннәтләргә ризалыгыңа ирешүләрне насыйп ит. Пәйгамбәрләрең, пәйгамбәрең генә түгел, пәйгамбәрләрең аша вәгъдә ителгән ризалыгыңа, җәннәтеңә ирешүләрне насыйп ит. Һәм җәмәгать бик мөһим булган әйбер. Вәлә тухзина яумәл кыямә. Кыямәт көнендә безне хур итә күрмә ди, дип сорарга куша. Менә җәмәгать, әгәр дә бер кешене менә монда халык каршысында менә син шундый гөнаһларың бар, менә синең шушындый начарлыгың бар дип әйтеп, бөтен кеше каршысында йөзен кызартса, ул нинди халәттә икәнлеген беләсез ул кешенең җәмәгать. Әгәр дә ул инде ояла торган кеше булса, әлбәттә, кеше каршысында хур итүдән дә начар әйбер юк. Менә бу начар укучы дип әйтеп, тәртипсез дип әйтеп, линейка каршына чыгарып, Ягъни, мәсәлән, бер баланы кимсетсәң, аның җәмәгать халәтен аңларга авыр түгел. Бу бала кешеләр әгәр дә дөньяда вакытта яшереп эшләгән берәр нинди гөнаһысын белгәнлекләрен сизсә, күрсә, бу кеше бик нык хурланачак. Дөньяда вакытта күз алдына китерергә авыр түгел җәмәгать. Аллаһ Тәгалә сорарга куша, "Вәлә тухзина яумәл кыяма" безне хур итә күрмә кыямәт көнендә дип сорарга куша. Без аны сорарга тиешлебез. Нишләп мине Аллаһ Тәгалә хур итсен? Нинди гөнаһым бар минем дип әйтеп түгел. Сорыйк. Вәлә тухзина яумәл кыяма. Иннәкә лә тухлифул мигад. Син вәгъдәңне бозучы затлардан түгел. Ә нинди җәмәгать хурлык турында сүз бара? Һәм кемнәрне Аллаһ Тәгалә хурлыктан коткара? Кемнәрне хурлыктан коткара? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яумә ла юхзиллаху ан-набийя валлазина аману ма'аху". Хур итмәс Аллаһ Тәгалә ул көнне пәйгамбәрне ди. Пәйгамбәрне. Вәлләзина аману мәгәһу. Һәм аның белән бергә, ягъни ул исән вакытта гына түгел, аның белән бергә аңа иман китереп, Коръән белән яшәгән, аның сөннәтен тоткан кешеләр ди, кешеләрне Аллаһ Тәгалә хур итми ди ул көнне ди. Яумә ла юхзиллаһу ан-набийя валлазина аману ма'аху. Нурухум яс'a бейна айдихим ва биайманихим якулуна раббана атмим лана нурана ва гфир лана иннака аля кулли шәйин кадир. Без бу доганы беләбез, җәмәгать. Һәм алар ди дога кылалар ди. Аларның ди алларыннан нур йөрер. Уң якларыннан һәм куллары арасыннан нур йөрер ди, һәм алар дога кылалар, әй Раббыбыз, безгә нурыбызны тутырып бир, дип әйтеп. Син һәр нәрсәгә көчең җитә дип. Болар җәмәгать пәйгамбәргә ияргән кешеләр. Аллаһ Тәгалә хурлыктан коткара шушы кешеләрне. Һәм җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Үзенең хадисендә әйтә, Сахих Бухарида килә шушы хадис, Әбу Һурайрадан радияллаһу ан, Куллу уммати муафа. Җәмәгать, шатлыклы хәбәр менә бу. Минем өммәтемдәге ди Аллаһ Тәгалә бөтен кешеләрне гафу итә ди. Мөселманнарны. Мөхәммәд өммәте саллаллаһу алейхи вәсәләм ике төрле. Берсе ул дөньяга килгәннән соң аның өммәте бөтен халык. Ләкин аңа җавап биргән мөселманнар бар, җавап бирмәгәннәре бар. Калганнар без беләбез мөселманнардан кала кемнәр икән. Минем өммәтем ди, ягъни аңа җавап биргән, иман китергән кешеләр бөтенесен дә Аллаһ Тәгалә гафу итә ди. Бер төркемнән кала ди. Илләл муҗахирин. Гөнаһ эшләгәннән соң шушы гөнаһысы белән мактанып кешеләргә сөйләгән кешеләрдән кала ди. Төнлә, кичкырын нинди дә булса бер гөнаһны эшли, Алла сакласын. Я ул зинада, я ул исерткеч эчә, я ул кемнеңдер малын урлый, яки ул отыш уены уйнаган була. Нинди генә зур гөнаһлар менә болар, җәмәгать, санап киткән. Бөтенесен санап бетереп булмый. Яки дуңгыз ите ашаган була, яки ялганлаган була кемне дә булса, һәм шушыны ди Аллаһ Тәгалә шушы яшереп эшли шушы кеше шушы гөнаһны Аллаһ Тәгалә яшерә. Аллаһ Тәгалә бит инде бер кешене дә хур итми. Ләкин җәмәгать бу кеше ди таң аткач, иртәнге якта таң аткач. Бу җәмәгать төнлә генә эшли дигән сүз түгел. Көндез эшләсә дә шул ук хәл, шул ук әйбер. Әгәр дә ди ул ди уянды икән ди, икенче көнне ди Аллаһ Тәгалә каплаган пәрдәне ачып, ертып, Шушы Аллаһ Тәгалә каплаган пәрдәне ертып ачып, күрсәтергә теләмәгән әйберне ул башка кешеләргә ди сөйләп мактанса, бу кеше Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә бик каты. Чөнки җәмәгать бөтен кешеләр хата гөнаһлы. Бөтен кешеләр хата гөнаһлы. Менә кешеләр әйтәләр, эй, Алладан яшереп булмаганны бәндәдән яшереп булмый инде. Зур хата. Бөтенебез белә Аллаһ Тәгаләдән яшермәгәнне, яшереп булмаганны. Ләкин кешедән яшереп була. Кемдер җәмәгать пиво эчә. Кемдер тәмәке тарта торган була, аны беркем дә белми, җәмәгать, беркем дә белми. Кай вакытта исеннән тыябыз, кай вакытта эчкән кешене дә белеп була. Ләкин монда икенче әйбер, син аны сиздең, монда икенче әйбер бар, җәмәгать. Нинди әйбер бар? Мән сәтара муслимән сәтараху Аллаһу яумал кыяма. Яшергән кешегә сәвап. Син белдең бер кешенең аракы эчкәнен. Пиво эчкәнен, тәмәке тартканын, тагын нинди дә булса гөнаһ эшләгәнен белдең. Шушы мөселманны син, син белдең аны. Ул публикага эшләмәде ул аны. Син аны яшердең, сөйләмисең беркемгә дә. Менә шул вакытта Аллаһы Тәгалә шушы мөселман кардәшеңнең эшләгән гөнаһысын яшергәнең өчен Аллаһы Тәгалә мин ди шушы кешенең ди гөнаһысын ди яшеремен ди бүтәннәрдән ди кыямәт көнендә. Менә без кемнеңдер гөнаһ эшләгәнен күрдек. Без аны инде гөнаһлы, түбән һәм син инде әллә кем инде, син шундый яхшы кеше инде, синең юк инде гөнаһың. Син инде гөнаһсыз дип уйлыйсың үзеңне. Ә, менә бу әшәке, бу кеше әшәке. Аллаһы Тәгалә синең гөнаһларыңны саный бит шулай ук. Син аны яшердең, беркемгә дә әйтмәдең, сөйләмәдең, ләкин үзен әйтәсең, тәүбә кыл, Аллаһыдан гафу сора дип әйме. Һәм шушы кешенең гөнаһысын яшергәнгә күрә Аллаһы Тәгалә синең гөнаһыңны яшерә кыямәт көнендә. Нинди зур шатлык! Әле Аллаһ Тәгалә гөнаһ эшләгән кешегә ачулана бит инде, ләкин аның ул күрсәтмәвен тели аның. Ул җәмәгать яшереп гөнаһ эшлә дигән сүз түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә мөселманнарны сыйфатлап: "Ва иза фаалу фахишатан ау заламу анфусахум фастагфируллаһа лизунубихим ва лам юсирру аля ма фаалу ва хум я'ламун. Ул мөмин мөселманнар ди, әгәр берәр начарлык эшләделәр икән, түзә алмыйча, түзә алмыйча, нәфесләренә хуҗа була алмадылар һәм гафу сорыйлар шул вакытта Аллаһ Тәгаләдән. Эй Раббым, мине гафу ит дип әйтеп. Һәм ди алар ди ул гөнаһларын эшләүне дәвам итмиләр ди. Коръәндә Аллаһ Раббыбыз әйтә. Вәләм юсирру аля ма фаалу. Ягъни һаман шул гөнаһ эшләрендә дәвам итмәскә тырышалар ди. Яшереп гөнаһ эшлә дигән сүз түгел. Ләкин кабатлап әйтәм, ихтыярсыздан, ихтыярсыздан бер кеше Гөнаһ эшләде икән, ул аны җәмәгать яшерсен. Сөйли күрмәсен бер кешегә дә. Мин шулай эшләдем бит әле дип әйтеп. Менә шундый аракы эчтем бит әле. Менә мин шушындый тәмәке тарттым бит әле. Менә бит бер фәлән хатын белән булдым бит. Җәмәгать, бу Аллаһы Тәгаләнең ачуын китерә торган әйберләр. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, минем өммәтемдәге бөтен кешеләрне Аллаһы Тәгалә гафу итәчәк ди, илләл муҗахирин. Ачыктан ачык гөнаһларын ди, аннары сөйләп кешеләргә игълан иткән кешеләрдән кала ди. Абдулла ибн Умардан радияллаһу анһума бер Умар ибн Хаттабның улы риваять кыла. Шушы хадисне бер вакытны урамнан барган вакытта бер гарәп килә янына. Эй, Абдулла ди. Миңа ди яшерен сөйләшү турында хәбәр ит әле ди, нәҗуа. Аллаһ Тәгалә белән кеше, һәрбер кеше сөйләшә Аллаһ Тәгалә каршысында. Һәрбер кеше ялгыз. Күз алдына китерегез, бөтенебез Аллаһ каршында җавап бирәбез, бөтен кеше. Абдулла ибн Умар әйтә, радияллаһу анһума, шушы кешегә җавап биреп, Аллаһ илчесеннән ишеттем. Кыямәт көнендә һәрберегез Аллаһ Тәгаләгә шуның кадәр якын булыр ди, якынаер. Хәтта Аллаһ Тәгалә аны каплап алыр ул кешене. Җәмәгать күрсәт, күрсәтми. Хәзер ул аны хисап сорый. Шул көнне, шул сәгатьтә, фәлән елны, шушы урында, шушы гөнаһны эшләдеңме дип әйтеп. Ләкин җәмәгать шушы бәндәсен каплап тора икән. Аллаһның рәхмәте. Нинди Аллаһ Тәгаләнең зур рәхмәте, җәмәгать, бәндәсен ярата, гөнаһлы бәндәсеннән отчет сорый. Шушы көнне, шушы вакытны, шушы урында шул гөнаһны эшләдеңме ди. Теге кеше әйтә, җәмәгать. Әй Рабби, әй, әй Раббым. Эшләдем ди. Шушы гаебен, гөнаһысын таныган саен Ул җәмәгать бөгелә бара. Харап булдым ди. Бетте баш ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә соравын дәвам итә. Ә шушы вакытны, шушы көнне фәлән урында, фәлән гөнаһны эшләдең. Таныйсыңмы шушыны? Бу җәмәгать безнең әтиебез сорау алмый бит моннан. Мәктәп директоры да түгел. Глава да түгел. Президент та түгел. Аллаһ Тәгалә сорау бирә шушы кешегә. Таныйсыңмы ди? Таныйм, Раббым дип, хәзер таный гаебен. Һәм шушылай сораулар бирүен дәвам итә һәм җәмәгать бу кеше бөтенләй шушындый халәттә була. Мискен шушындый. Нишләргә белми, харап булдым дип уйлый. Һәм шул вакытта Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә. Эй бәндәм ди. Шушы гөнаһларны эшләгән идең ди. Мин аны ди, шушы гөнаһны эшләгән вакытыңда мин синең гөнаһыңны беркемгә дә күрсәтмәдем ди. Мин бүген ди әл-яума сәтарту алейк. Бүген мин синең хата гөнаһларыңны ди гафу итәм ди. Каплыйм ди һәм гафу итәм ди. Бу җәмәгать нинди зур Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Фәрештәләр дога кылар, васи'та рахмәтән кулле шәйин. Бөтен нәрсәдән синең рәхмәтең киңрәк. Фәрештәләр дога кылалар. Синең рәхмәтең бөтен нәрсәдән киңрәк. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә ди, кәфер ди, кәфер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенең нинди зур икәнлеген белсә ди, җәннәткә керүдән өметен өзмәс иде ди. Кәфер. Ул бит Аллаһка ышанмый. Алар мәңгелек җәһәннәмдә була. Әгәр белсә ди, җәннәткә керермен дип әйтеп өметен өзмәс иде ди. Кәфер. Әгәр дә мөмин Аллаһ Тәгаләнең газабының нинди каты икәнлеген белсә ди, җәһәннәмле булам дип уйлар иде ди. Җәмәгать, менә шуңа күрә Хәсән әл-Басри әйткән дә инде. Бер якта өмет булырга тиеш, икенче якта курку. Менә шушы җәмәгать икесе дә бер тигезлектә булырга тиеш, уровень. Әгәр дә куркуың басса, бик артык каты куркып, минем гөнаһларымны гафу итү юк инде. Шул хәтле гөнаһлар эшләү, эшләү сәбәпле, ничек мин Аллаһ Тәгалә гафу итсен дип. Бу зур гөнаһ. Бу кеше харап була ди. Әгәр дә ди, бер әгәр дә бер кеше артык өметләнсә, мин дә кермәсәм инде җәннәткә, Ничә еллар намаз укыйм инде хәзер. Уразаны калдырганым юк. Гел садака биреп торам. Зәкәт садакасы да бирәм, садакалар да бирәм. Гел яхшылыклар эшлим, корбаннар да чалам. Җомгаларга, мәчетләргә, җәмәгать намазларына да йөрим. Арак эчкәнем юк, тәмәке тартканым юк. Шайтан нишли, җәмәгать? Тәкәбберлек дигән әйберне кертте хәзер сиңа бу. Мин дә кермәсәм җәннәткә, ди. Кем керсен тагын, ди? Зур хата, җәмәгать. Шуңа күрә өметләнергә кирәк һәм куркырга кирәк. Һәм инде җәмәгать шушы гөнаһларны, әгәр дә нинди генә гөнаһ булмасын, Рибага кергәнме ул, кредитмы? Кредитка нәрсәдер алган. Әйтмә син аны, әгәр беркем дә белмәде икән, җәмәгать, син шундый зур, күпчек зур гөнаһны эшләдең икән. Син аны әйтмә беркемгә дә. Үз акчама алдым диген. Бу яхшырак. Бурычка алган идем туганнардан диген. Банкка кредит түләп, процент түләп ятмыйм, ятам дип әйтмә. Ягъни, ә, аннары ул ишетте дә, әнә бер мәчеткә йөрүче, намаз укучы кеше дә кредитка нәрсәдер алган, миңа гына нәрсә булган? Икенче кешегә үрнәк күрсәтәсең. Җәмәгать яшер. Алла субханаху ва тааля безләрне хата гөнаһлардан сакласа иде. Һәм хата гөнаһларыбызны яшерсә иде, кыямәт көнендә хата гөнаһларыбызны күрсәтмәгән хәлдә үзенең рәхмәте белән гафу итеп, үзенең Фирдәүс җәннәтләрендә күрешүләрне, очрашуларны насыйп кылса иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء.